Мен Фәрит Нәбиуллин булам инде. Мен дә менә шушы Фәнис Бакиров хуҗалыгы кебек татар атларын үрчетеп, мен инде беренче башладым. Аннан соң алар кызыгып, менә шушыны Фәрит абый, без дә катнашасы килә бу проектта. Без дә татарга атны кайтарыйк әле, исемен татарга кайтарыйк әле дип башладылар. Менә шулай итеп Ходай насыйбы белән инде бу эш китте. Аларның хуҗалыгы шундый ук зур. Монда да 300гә якын ат аларның. Миндә дә шул 300гә якын. Менә шушы атларны без Татарстанда безнең әйтик инде тагын бер хуҗалык бар, где-то бер 700гә якынлаша татар атлары. Менә шушы татар атларын инде без бөтен дөньяга танытырга телибез. Менә хәр инде 8 ел бу эш алып барабыз. Фәнистә хәтсез бер 6-7 елга ул да якынлаша. Менә бу эш безгә бик кирәк. Ни өчен? Менә ат ул рухны күтәрә. Безгә бик татарга һәр рух көче җитми. Рух бездә ничектер сайырдымы, таянырга терәк кирәк бит инде. Менә шушы атыбыз ул безнең терәк. Ничек менә без һәр кайтарасак, шулай без татарга да телен дә и исемен дә кайтарачакбыз. Үзебезнең атлар аркасында да дисәң дә була. Ат безнең, әйтик инде, незабываемый и необходимый элемент ул безнең. Ул ансыз булмый безгә. Татар һаман гомер буена атта булган, атта булып калырга тиеш.